Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Эфирда бөтен дөньяга сибелгән милләттәшләребезнең яшәеше, тормышындагы кайбер вакыйгалар хакында җиткерүче татарлар тапшыруы. Бүген безнең чыгарылышта Пензада татар хатын-кызлары форумы. Яңа проектлар бар, үзебезгә менә ул проектларны алып кайтырга. Сарытау өлкәсендәге иң зур татар авылы. Кул күтәрегез әле, Тугушевлар кемнәр? Тугушевлар? Да. Бөтенегез Тугушев фамилия? Әллә мәктәптә күбесе. Удмуртиядә сугыш чоры истәлекләре тупланган китап әзерләнә. Ә минем бабай Кашапов Гомәр аягын сугышта калдырып кайткан кеше. Мин дә үлеп киткәннән соң аның исеме тузанга әйләнер. Петропавловский шәһәрендә килен төшерәләр. Менә бүген бик шатланабыз үзебез. Әби-бабалардан калган гореф-гадәтләрне күрдек, карадык, име? Тарихи кадр сәхифәсендә шагыйрь Хәсән Туфан. Хәсән ага Туфанны төрле вакытларда фотога төшереп ала иде. Пенза өлкәсе татар хатын-кызлары форумында төбәкнең законнар чыгару җыелышы рәисе Валерий Кузьмич Лидин хатын-кыз үз гаиләсендә генә түгел, ә дөньядагы иминлек һәм тынычлык сагында да торучы изге зат дип белдерде. Татар хатын-кызларының беренче тапкыр узучы мәртәбәле җыенына бу көнне Пенза өлкәсенең авыл районнарыннан дистәләгән укытучы, балалар бакчалары тәрбиячеләре, мәдәният хезмәткәрләре һәм тирә-күрше төбәкләрдән дә кунаклар чакырылган иде. Форумның эше һәм анда яңгыраган кайбер фикерләр белән безнең хәбәрчебез Рәмис Сафин танышып кайтты. Пенза ягында татарлар саны руслардан кала икенче урында. Алар 87 меңне тәшкил итә. Бу бар халыкның 6,5 проценты дигән сүз. Халык саны дигәннән бүгенге мәртәбәле җыенда да чыгыш ясаучылар агымдагы елның октябрь аенда узачак халык санын исәпкә алу хакында әйтеп уздылар. Өлкәнең законнар чыгару җыелышы рәисе Валерий Кузьмич Лидин форумда катнашучыларны сәламләп, төбәкнең Ак калфак оешмасы төбәктәге байтак иҗтимагый оешмаларга үрнәк булып тора. Алар өлкәнең сәяси иҗтимагый тормышында һәм һәр төрле хәйрия акцияләрендә дә актив катнашалар дип белдерде. Һәм шул эшләре башлап йөрүчеләргә рәхмәт хатларын, бүләкләр тапшырды. Автономиянең ул чактагы рәисе Бакир Акҗегетов инициативасы белән моннан 6 ел элек барлыкка килгән Ак калфак оешмасы рәисе Эльмира Васильева делегатларны оешманың эшчәнлеге белән дә таныштырды. У нас в Совете 15 сильных лидеров Ак калфак, 15 прежде всего носительниц языкового начала и хранительниц татарской культуры. Трибуннан чыгыш ясаучылар тел, мәдәният мәсьәләләре белән бергә хатын-кызларның сәламәтлеге, аларның эш шартлары хакында да сөйләделәр. Ә татар гаиләсендәге милли тәрбия проблемасы бүген беркемне дә битараф калдырмый. Аллага шөкер, авылларда не калса, хатын-кызлар, менә шул әбиләрнең рухы сакланып, аларның көче белән тел саклана. Ә тел сакланса, милләт саклана. Ә озак еллардан бирле эшмәкәрлек белән кәсеп итүче Кадрия Акбулатованы яшьләр өчен яңа эш урыннары булдыру, затлы матур татар милли киемнәрен тегү нокталарын ачу проблемасы да борчый икән. Яшьләр белән бергә кушылып, организовать итәргә эш урыннары. Яшьләр өчен дә яхшы булыр иде. Безнең татар кешесе өчен татар киемнәре күбрәгрәк булса иде, үзебезнең татар өммәтебезне тагын продолжениесен күрергә кирәк булыр иде. Көннең икенче яртысында бер төркем форум делегатларын һәм кунакларны бөек татар язучысы Габдулла Тукай сыман бу дөньяда нибары 27 ел гына яшәп калган рус язучысы Михаил Юрьевич Лермонтовның бала һәм үсмер еллары узган Тархан бистәсенә алып бардылар. Чын мәгънәсендә табигатьнең иң матур почмагына урнашкан бу урыннар күпләрне сокландыргандыр. Без монда табигать матурлыгына түгел, ә тирән үзебезнең тарихыбызга да коенып, шушы тарихыбызны тагын да хәтеребездә яңартып кайтып китәбез. Менә без әлеге шушы вакытта Лермонтов Михаил Юрьевичның торган имениясендә булдык, утарында. Менә хәзер инде ул тыюлык булып эшләнелгән. Ә икенче көнне кунакларны өлкәнең Каменск районындагы иң зур татар авылларының берсе Кикинда каршы алдылар. Кикин татар әдәбиятына Муса һәм Заһир Бигиевларны биргән авыл. Ни кызганыч, бүген авыл мәктәбендә укучылар саны гына кими. Ике катлы бу мәктәптә бүген 123 бала белем ала. Биредә кунакларга Пенза татарларының гасырлардан сакланып калган гореф-гадәтләре, йолалары хакында сөйләделәр. Аларның үзенчәлекле милли киемнәре буенча остаханә дә күрсәттеләр. Бүгенге форумда мәктәп директорларының, балалар бакчалары мөдирләренең, татар теле һәм әдәбияты укытучыларының, тәрбиячеләренең катнашуы файдалы һәм отышлы дип уйлыйм. Чөнки белем оешмаларының иң өстенлекле эш юнәлешләренең берсе ул гаилә белән эшләү. Гаилә белән кулга-кул тотынышып эшләгәндә генә белем сыйфаты буенча да, телне укыту буенча да, тәрбия буенча да зур нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин. Соңгы елларда төбәкләрдә узучы мондый чараларга тирә-күршеләрне чакыру да матур бер гадәткә кереп бара. Чөнки мондый мәйданчыкларда алар үзара тәҗрибә уртаклашып кына калмый, ә үзләре дә байтак файдалы нәрсәләргә өйрәнеп китәләр. Форумның программасы бик ошады, миңа күп кырлы тарих урыннарына түгел, менә мәктәпләрне, балалар бакчаларын күрсәттеләр. Миңа укытучы буларак бик кызыклы тоелды. Бик яңа проектлар бар, үзебезгә менә ул проектларны алып кайтырга. Камиллекнең чиге булмаган кебек, үзара аралашуның да чиге һәм азагы юк. Бердәм булып, аралашып яшәгәндә генә үсеш һәм уңышка ирешеп була. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Бүген Сарытау өлкәсенең иң зур татар авылына юл тотарбыз. Яковлевка авылы. 1500 халыклы, гөрләп торган мәчет, мәктәпле, эшмәкәрләре күп булган сала. Яковлевка гади авыл түгел. Монда күпчелек халыкның фамилиясе Тугушев һәм Акчурин. Чөнки авылга нәкъ менә алар нигез салган. Шуңа да халык бер-берсенә кушамат белән эндәшә. Кушамат шул кадәр мөһим роль уйный ки, хәтта кабер ташларына да мәрхүмнең кушаматын язалар. Сарытау өлкәсеннән Азат Шаймәрданов репортажы. Кул күтәрегез әле, Тугушевлар кемнәр? Тугушевлар? Да. Бөтенегез Тугушев фамилия? Әллә мәктәптә күбесе. Гаҗәп күренеш. Авылда кая карама Тугушевлар һәм Акчуриннар. Тугушевмы? Ну да. Бу бик гади аңлатыла. Яковлевка авылына 18 гасырда нигез салына һәм аның башында әлеге дә баягы Тугушевлар һәм Акчуриннар нәселе торган. Тугушевлар калган булган. Ну, Тугушевлар гына күп була, Акчуриннар да, ну, основной Тугушевлар да. Ну, бәлки Тугушевский клан бурышы булган, алары шулай калган. Ну, яхшыра бара була бу. В данный момент примерно өнгә күрше булыр да шулай бара. Кемне качалар эшли, ә качалар эшләми ул инде. Ул борында эшләмәгән, хәзер эшләми. Яковлевка бүген Сарытау өлкәсенең иң зур татар авылы, 1700 ләп кеше яши. Авыл үзәгендә ике катлы мәчет. Җомга көнне вагыз алдыннан мәхәллә халкы авылдагы хәл итәсе мәсьәләләр хакында фикер алыша. Шул акчалар инде шулардан главадан итәмәдән шул акчалар безгә шул бөтен кутыларны төртәргә иштирәгә. Җомга көнне авыл гөрләп тора. Күрше урамда базар эшли. Кемдер казылык сата, ә кемдәдер яшелчәләр һәм үсентеләр. Чәчәкләр. Алалармы соң? Алалар. Үдән күп саттык. Үзегез үстердегез, моннанмы сез? Шушы авылданмы? Да, моннан. Кемнең акчасы бар, бик яхшы. Кемнең акчасы юк. Шузрак әйберләр. Ну да. Нәрсәләр сатып алдыгыз? Вот нидән, муравейдан, чебеннән. Бөтен кирәк-яракны табып була. Ну да, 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 везде зат бар акчаңа. Базарда кием-салым да очратырга мөмкин. Иң түрдә милли киемнәр, татарча дини китаплар. Кураннар, китаплар, һәрберсе бик яхшы. Мусульманскийлар. А китапларны каян аласыз сатып? Казаннан. Казаннан китерәсез? Конечно. Казаннан барып китерәбез, сатабыз шулайга халыкка. Түбәтәй ничә сум? Ну, разный монда, разный хатлар инде. Не обязательно анда ниләре. Бәреләре 500 рублей, 400 рублей. Башка авыллар белән чагыштырганда, Яковлевкада демографик упкын күзәтелми. Бу моңа кадәр күрсәтелгән Дергач районы авылларыннан шактый аерыла. Далалы урын түгел, яңгырлар да вакытында явып тора. Балалар бакчасында хәзер 40 бала тәрбия ала. Быел 10нче мәктәпкә китәчәк һәм яңадан 18 бала киләчәк. Ә бу мәктәп Габдулла Тукайның әсәрләрен балалар үзләре сәхнәләштергән. Уйнасаң дәресең кала. Тукта әле, бетсен дәрес. Әйтмәсәң дә уйнарым. Хәзер мәктәптә 179 бала белем ала. Дөрес, күпчелек фәннәр русча укытыла. Татар теле дәресләре безнең мәктәптә 1нче сыйныфтан алып 10нчы сыйныфка хәтле укытыла. Атнасына 3 дәрес. Балалар бик яратып укыйлар. Ата-аналар да бик риза. Балаларыбыз төрле конкурсларда катнаша, шулай ук конференцияләрдә катнашалар, түгәрәкләргә йөриләр. Нәтиҗәләребез сөйләрлек, күрсәтерлек бар. Менә күптән түгел безнең Акчурина Әлфия исемле укучыбыз халыкара олимпиадада катнашты, призер булып кайтты. Менә шундый горурлыгыбыз да бар безнең быел. Без килгәндә балалар каникулга әзерләнә иде. Печәнгә йөрисезме? Көтүгә? Юк, бездә бозаулар юк. Ә, бозаулар юкмы? Юк. Нәрсәләр бар соң монда? Тавыклар. Мин үзләрендә навоз сарытам. Бакчада эшлисең инде күп итеп. Да. Тугушевлар, Акчуриннар күп булгангамы, авылда һәркемнең үз кушаматы бар. Жаббар. Жаббар. Шампа. Син? Челен. Борща. Шамшам. Кастер. Вожай. Лагун. Яковлевка авылында яшәүчеләр өчен исем-фамилиягә караганда кушаматлар күпкә мөһимрәк роль уйный һәм моны авыл зиратында ачык күрергә мөмкин. Кабер ташларында, элмә такталарында исем-фамилиядән тыш әле кушаматлар да күрсәтелгән. Мәсәлән, Тугушев Юсуф Арисович Каз, Каз кушаматлы җәяләр эчендә. Тагын бер мисал, Кишаф баба улы Рифат, Зәйни дип язылган. Һәм бу күпчелек кабер ташларында шулай һәм авылның иң үзенчәлекле ягы булып тора. Яковлевка авылы эшмәкәрләр белән дан тота. Шуларның берсе токымлы атлар үрчетүче Рушан Тугушев. Аның эшчәнлеге һәм авылны яшәтер өчен көч биреп торуы турында киләсе репортажда тәкъдим итәрбез. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Сарытау өлкәсе, Яковлевка авылы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Удмуртиядә сугыш чоры истәлекләре тупланган китап әзерләнә. Ә, минем бабай Кашапов Гомәр аягын сугышта калдырып кайткан кеше. Мин дә үлеп киткәннән соң аның исеме тузанга әйләнер. Петропавловский шәһәрендә килен төшерәләр. Менә бүген бик шатланабыз үзебез. Әби бабалардан калган гореф-гадәтләрне күрдек, карадык. Имә. Тарихи кадр сәхифәсендә шагыйрь Хәсән Туфан. Хәсән ага Туфанны төрле вакытларда, төрле урыннарда, Тукай клубында да, шигърият бәйрәмендә дә фотога төшереп ала иде. Удмуртиядә Минем гаиләм җиңү тарихында дигән кулъязма китап дөнья күрергә әзерләнә. Авторы милләттәшебез Марсельеза Мирас. Хәзерге вакытта ул сугыш чоры балаларының истәлекләрен туплый. Иң мөһиме бу хатирәләр А4 форматындагы кәгазь битендә кулдан язылган булырга тиеш. Халык әлеге проектта бик теләп катнаша. Бүген берничә дистә хат тупланган инде. Һәрберсендә авыр сугыш чоры гына түгел, ә гади бер кешенең катлаулы язмышы тасвирланган. Тулырак алдагы сюжетта. Фәния Шарипова булачак китапка үз язмасын тапшырган беренче автор, хезмәт ветераны. Тормышның авырлыгын кечкенәдән татыган ул. Сугыш башланганда әле сабый бала гына, тик ачы хәсрәткә күмелгән көннәрне әле дә хәтерли. Әтисе заводта җиңү көнен якынайту өчен тәүлек дәвамында эшли. Әнисе дә тылда хезмәт куя. Әткәнең заводтан эштән кайтырга каты көтеп утыра торган, ул суткалап кайтмайдыр. Абай, абай безнең 9 яшькә олырак абай бар иде. Ул укырга китәдер, эшкә китәдер. Ну, миңа 4 яшь булганда аңа инде 13 иде. Ул ипине түшәмгә асып куядыр иде. Шуңа көне буе Мәрьям апа белән Мәрьям апа миннән 3 яшькә олырак карап утырадыр көннәр буе шул ипигә. Ул ипине алып, эштән кайткачтан бүлеп бирә ди безгә бер 50 грамм, 50 грамм. Һәм мондый авыр язмышлар сурәтләнгән кулъязмалар саны бүген берничә дистә тупланган инде. Проект авторы Марсельеза Мирас. Аларның һәрберсе белән дә ныклап таныша. Һәр хат ачы күз яше белән язылган ди ул. Үзенең дә бабасы, нәселендәге бик күп ир-ат туганнары дошманга каршы көрәшә. Ә, минем бабай Кашапов Гомәр, ул бит инде сугышта булган, аягын сугышта калдырып кайткан кеше. Мин дә үлеп киткәннән соң аның исеме тузанга әйләнер. Бер кешенең хәтерендә калмас дип уйладым да, ә минем бабай сымаклар бит дөнья тулы. Кулъязмаларны Удмуртиядән генә түгел, Татарстаннан да, хәтта Әзербайҗаннан да җибәрүчеләр бар икән. Тик хатлар тагы да күбрәк булыр дип көтелә. Әле ил күләмендә меңләгән кешенең әйтер сүзе, башкаларга сөйләргә теләгән үз гаилә тарихы булыр, ди автор. Сугыш бит ул фронт кына түгел. Сугыш бит ул менә әткәй ягыннан безнең бер туганыбыз концлагерь Освенцимда булган. Нинди тормышта булып чыккан кеше соң ул? Билгеле исеме дә калмады. Минем өчен дә сугыш трудовой фронт. Колхозларда эшләгән кеше, балаларын югалткан кешеләр, алар да сугышка катнаш. Шуңа күрә һәрберебез дә язырга тиеш үзебезнең гаилә турында. Хатлар арасында Марсельеза Мирасның үз әнисе Мәйсәрә апаның да хаты бар. Сугыш башланганда аңа бары 5 яшь була. Әтисен ничек итеп фронтка алып китүләрен ачык хәтерли ул. Ул вакытта бәбкәем җыларга түгел, җырларга да вакыт булмады. Семья ишле булды, 6 бала үстек без. Үлгәнен искә алмаенча, үлгәнен искә алса 13 балайык. Яшьләргә җиткерер идем. Хәзерге тормышны рәхәтлеген. Моңарчы мин күргәнне алар күрмәсеннәр. Сугыш бүтән булмасын дип әйтергә теләймен. Бүгенге көндә Марсельеза Мирас халыкны әлеге проектта актив катнашырга чакыра. Тарихны бергәләп саклыйк, ди ул. Кулъязмалар тапшырырга теләк белдерүчеләр аңа социаль челтәрләр аша мөрәҗәгать итә алалар. Удмуртиядән Нәзир Ногманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Казахстан Республикасының Петропавловск шәһәрендә 200 меңгә якын кеше яши. Шуларның 7 меңе татарлар. Мәдәниятне, гореф-гадәтләрне һәм туган телне саклау максатыннан шәһәрдә инде 32 ел дәвамында Төньяк Казахстанның Дуслык татар иҗтимагый үзәге эшли. Яңа арт-үзәкнең җәйге мәйданында шәһәр халкы һәм кунаклары өчен үзәк активистлары халкыбызның килен төшерү йоласын күрсәттеләр. Тулырак безнең киләсе сюжетта. Мамык юрганнарга төренеп, килен төшә бүген авылга. Борынгыдан калган гадәт ул авыл чыккан каршы алырга, яшь кәләшне күреп калырга. Хөрмәтле шагыйребез Роберт Миңнуллин бик матур итеп әйткән. Килен төшерү көне борын-борыннан бер гаилә генә түгел, ә бөтен авыл халкы өчен зур бәйрәм, тантаналы көнгә әйләнгән. Йола буенча егет йортына төшкәндә яшь киленне ак мендәргә бастырып, бал май белән каршы алалар. Менә бал каптырам инде. Тәмле сүзле булсын, якты йөзле булсын. Инде миңа бер яман сүз әйтмәсен. Кыз кешенең кияүгә чыгып, үзенең туган үскән йорты, ата-анасы яныннан китеп икенче гаиләгә күчүе, ул яңа тормышка аяк басу. Алдагы тормыш әле серле, бераз куркыныч та булачак. Шуңа күрә яшьләренең киләчәкне бәхетле итергә өчен килен төшерү йоласын үткәрәләр. Мало того, что мы показали традиции, обычаи татарского народа, очень много зрителей. И я просто преклоняюсь перед нашими ветеранами. В основном это ветераны Дуслыка, с которыми в 1989 году мы провели самый первый сабантуй. Я рада тому, что работа, начатая нашим центром 32 года назад, продолжается. Туй йоласын Төньяк Казахстан өлкәсенең Дуслык татар-башкорт иҗтимагый үзәге активистлары әзерләделәр. Әлеге чара яңа гына ачылган Кызылжар арт-үзәкнең Ватандашлар проект кысаларында узды. Тамашачылар да бер урында утырмадылар һәм таныш җырларга кушылып биеделәр. Менә бүген бик шатланабыз үзебез. Әби бабалардан калган гореф-гадәтләрне күрдек, карадык. Имә туйлар, менә бу каршы алу, яшьләр каршы алу. Ни өчен ул алар? Алар саклыйбыз без шундый гадәтләрне. Без аларны алга алып барабыз. Имә без аларны яңартабыз ничектер. Безнең балалар күрә, оныклар күрә. Бу бик гади, бу бик кирәкле эш. Хәзерге чорда туй йолалары төзелеше һәм эчтәлеге ягыннан нык үзгәреп бара. Зур шәһәрләрдә йолалар сирәк очрый. Анда инде туйларны яңача, заманча итеп уздыралар. Әмма шунысы сөендерә. Кайбер ватандашларыбыз ата-бабаларыбыздан килгән йолаларын саклап калырга тырышалар. Яшьләр белсен дип, менә бүген бик матур бездә бәйрәм үтте. Ике яшь бергә катышуны без күрсәттек. Бал инде ул татлы булсын, тормышлары май инде йомшак булсын дип, дөрес әйткәндә, басты килен безнең йомшак мендәргә, ап-ак мендәргә, ак юлда үтте. Шул күрсәтә инде гореф-гадәтне, тормышы чисталыкта булсын дип. тормышы бай булсын дип. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Петропавловск шәһәре, Казахстан. Татарлар тапшыруында кабат тарихи кадр сәхифәсе эшли башлый. Аны инде белгәнебезчә күренекле дикторыбыз Рөстәм Нәбиуллин алып бара. Сәхифә Рөстәм абыйның архивы ярдәмендә әзерләнә. Ярты гасыр элек төшерелгән фотоларның күбесе әле беркайчан да киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителмәгән. Бүген без язучы, шагыйрь Хәсән Туфанны искә алырбыз. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Замандашларым белән бергә тарихи кадр сәхифәсендә хәтерләрне барлап алыйм әле. Бауман урамындагы элеккеге атаклы Тукай клубы. Андагы язучылар, шагыйрьләр белән очрашу кичәләре дисеңме, ел йомгаклары дисеңме, нинди генә очрашулар булмады без студент чагында. Яраткан язучылардан, шагыйрьләрдән автограф алу үзе бер вакыйга иде. Әгәр дә инде син хөрмәт иткән, яратып укый торган шагыйрь язучылар изге теләкләрен белдереп, китапларын үзләре бүләк итә икән, моннан да кадерлерәк бүләк була идеме соң? Хәсән ага Туфанны төрле вакытларда, төрле урыннарда, Тукай клубында да, шигърият бәйрәмендә дә фотога төшереп ала идем. Ел йомгаклары җыелышында тәнәфес вакыты. Кем нәрсә белән мәшгуль, ә Хәсән ага үз уйларына чумган. Һәр китабына шул уйларын теркәп куя иде. Сак кына, сиздермичә шуны күзәтергә ярата идем. Хәсән ага үзе бүләк иткән әле китаплар кемдәдер кадерле ядкәр булып сакланадыр. Озак, бик озак саклансын иде ул истәлек булып. Ул китапларга Хәсән ага Туфанның җылы куллары кагылган бит. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыруы һәрвакыт сезнең белән элемтәдә. Сәяхәтләр кылабыз, авырлыкларга бирешмичә, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Йорт җирләрегез имин булсын. Сау булыгыз.